Башкортостандың баш қалағында 21 сағат. Һез Ватан интернет радион тыңлайсыз. Құрметті туғандар, эфирда Ватан Лайф тапшыруы. Һәр шаршамбы һәм юма 21 сағатта үзегезнең хоралдарыгызны тура эфирдә бирә аласыз. Хәерле сәгатьтә хөрмәтле радио тыңлаучылар, һез Ватан Лайф тапшыруын тыңлайсыз. Һәр вакыт 21 сәгатьтә, һәр шаршамбы һәм юма һез безне Ватан Лайф тапшыруын тыңлап һәм карай аласыз. Әлеге мәлдә безнең трансляция бәйләнеш тәсилләрендә музыка һөнәр төркемендә һәм дә инде Башкортстан 24 телеканалында алып барыла. Бүген инде бездә кунакта йырсы күп лауреаттарның еңеүчесе дип әйтәм инде. Марсель Котоев. Марсель, сәлам. Һине ысын күңелдән күрүемә бик шатмын. Сәлам. Әйе. Хәлдәрең нисек? Йелеп мына 1 минут элек кенә килеп индең. Хәлдәрең нисек? Аллага шөкер. Хәлдәр ни шул? Йырлауга карап безнең әртис халкының инде. Йырлауга карап. Әйе. Әлеге мәлдә нимә белән шөгыльләнеп йөрегез? Әлеге мәлдә шул безнең гастрольләр дәвам итә. Менә безнең күп җирләрдә Һабантуйлар, Рәсәй буенча Һабантуйлар, Мәскәүдә, менә Курган өлкәсендә ул алдагы, менә яңарак Нижин Тагилда йөреп кайттык, Питерда йөреп кайттык, шул Һабантуйлар буйлап йөрибез. Аңлашылды. Үзең менә беренче тапкыр касан сәхнәгә чыктың? Мин беренче тапкыр сәхнәгә чыктым бала сакта. Мин үзем Баймак районы Боранбай авылыннан, данлыклы безнең Боранбай Сәсәндең авылы. Бөтен йырсылар шуннан сыккан иде. Бөтен йырсылар да, ядусылар да, урайсылар да бөтен шуннан сыккан, биюсләр да. Шул авылдан мин ул авылда туып үскәнемә, шул авылдан сыкканыма бик горурланам. Шуннан шул мәктәп елларында укып йөргәндә 94 елда мин беренче тапкыр ул сәхнәгә аяк бастым. Безнең әлеге мин эшләп йөргән филармониянең зур залында ул вакытта уйламам да мин шунда эшләрмен дип. Шунда килдем дип. Шулпыларда килеп лауреат исемен еңеп кайттым инде. Минем шул беренче сыгыш ягы булды инде. Анда Фәдис агайның репертуарыннан мин Бибинур дигән йырды, Рим Хасановның Бибинур дигән йырын йырладым. Онда мин Бибинур дип йырламам, мен да Пипинур дип йырламам. Хак дигән баласы тагы. Булды менә 8 генә яшь шул. Шуннан минем башланып китте үземнең иҗади тормыш, шул миңа сәхнә охшаны. Шуның хыяллана башланым. Олы сәхнәгә басырга, бөтен дөнья буйлап йырсы булырга, бөтен җиргә штып данлыклы булырга дип. Шундай ният менән, шундай хыял менән үтте, мәктәпте тәмамлагас. Училищега укырга килдем, 9 килгәйнем, мине ярга алмадылар инде теге. Ул вакытта теге переходный возраст диләр бит. Переходный возраст, тавышың үзгәргән вакытта йырлаһаң булырга может. Шуннан мине курайга алдылар инде. Костым нидә инструмент уйный беләм. Әйтәм, Боранбайдан сыккан кешеләр бөтен нәмәләр уйный. Әйтәм, башкорт бугыммен башкорт кешеһе әйтәм, башкорт егете әйтәм, любой нәмәләр уйный белергә тиеш. Башкорт курайында, милли курайда уйнылма, ул оят инде дип. Әйтәм, уйный беләм, мәктәп елларында йөргән кружокка, әйтәм, ул хәтта нык оста уйнамам дип. Шуннан мине шул Риштагай Рахимов үзенең классын алды, башкорт егетесе. Шунда мин 2 ел укыдым. Данлыклы Ришат агай безнең курайсы күп йырсы, күп курайсыларда сыгарган бит инде, данлыклы курайсылар. Шулык мына тегаднала безнең Рәсүл агай Карабулатов булды. Шуның укусыһы. Шуның да укусыһы килеп сыга. Шул мин анда укыганыма, курайга укып сыкканыма мин бик тоже каванам, шатланам, чөнки әлеге мәлдә өйдә утырып, үзем аккомпанировать курайда, үзем йырлап алам халык йырларын. Шул гастрольгә саккатта теге бездә Илнур Хибатуллин дигән егет яшь, безнең шунда виртуоз курайсы темәстеке. Уны ярышып уйнап талабыз, кызык теге концерт башлангансы бит инде вакыт күп бит инде. Вакыт күп әлбәттә. Үзебез хыялланып шунда әйтәм, мин һинән кустым әйтәм, арттырмаһам да кәметмәйм дип уйнайм. Асын мына әгәр дә үзең дә Баймактан тән һин Боранбайдан түгелме? Дип барайдан. Чөнки данлыклы әлбәттә Баймак районының иң данлыклы авылларының бере бит инде Боранбай. Теге концерт вакытында ла Илмира Юлдашева биздә эшләй бит. Ведущий, шуннан алып барабыз инде. Хәзер сәхнәгә һез беләһегез. Ул мына шундай данлыклы авылдан сыккан Боранбай дигән авылдан. Боранбайда тавык менән Hayırдар гына йырламай. Башкалар бөтәһе лә йырлай. Шул авылдан сыккан йырсы дип сыгара. Шулай дип сыгара. Шул курайда там укып беттем дә, шуннан йырга күстем, мин Сибайга.
Чөнки элек үдең белән бит инде хәзерге вакытта мактыгы һәрбер студентта машина түгел. Әйе. Элек без поездмен йөри торган бит инде Уфа-Сибай. Общий вагонда. Общий вагон. Анда тыгылып, кайда ултырага, бума үсен сүрәткә ятып, уй, вообще теге нәме була торган бит. Шуны митем уйланам да, бездә Сибайда как раз Сибай филиалы, Өфе сәнгать училищесының Сибай филиалын ачты. Минем укытучысым Башкортстан халык артисты Камил Абдрахман Шүвәлиев. Ул мине укытты, үзенә алды ярга, мин шул күсеп кайттым. Митем авылдан йөреп уку еңелрәк булыр. Уфуга килү бер касанда хуң булмас дип. Кайтып, шунда ярга 3 ел укыдым да, шуннан соң монда Уфуга келдим укырга. Урнаштым да укып бетмәдем инде безнең башкорттың шул бит. Ялкол күз. Юк, мен анда теге просто неме булды? Шул мәлдә эшкә урнаштым теге. Укыган вакытта бит инде аксагала кирәк, укыр кирәк бит инде, кыен бит ул вакытта тем более. Шуннан соң эшкә урнаштым да, мен анда Далан төркемендә эшләп киттем. Тапкыр 2006 елда Артур Токтогулов Башкортстан халык артисты итәкчелегендә Далан төркемендә эшләп киттем. Шунда эшләгән вакытта кайдан уку ягы ниме инде? Гастрольдә йөрүң, монда йөрүп уже сәхнәгә яман өйрәнеп киттеләр. Шул укуды ташларга туры килде. Ну, кай вакыт укынып талам, шуннан әйтәм, бәлки шулай маңлайга шой алгандыр, ярай әйтәм филар. Бәлки шулай дөрес булгандыр. Дөрес булгандыр дип уйланым да. Шул әлеге мәлдә мен әле шулай китте, конкурсларга йөрим бит инде, ишетеп торам бит инде. Сит-якларга Казакстан, Хакасия, Украинага барып, шул төрле якларда йөргә тырышам бит инде. Үзебезнең башкорт халкының легендасын, мына халык йырларын күрәтеп, Данын таратырсын. Фольклорын данын таратырсын йөрим, Аллага шөкер, каванам. Әле менә Хакасияга үзем барып еңеп кайттым да, хәзер менә ел һайын Аллага шөкер жюри булып йөрим һәм конкурсларга алып барам бит инде. Аллага шөкер, конкурсларга барып тоже еңү ияләре алып кайтабыз. Шуңа күрә Башкортстанга, башкорт халкына, гомумән безнең башкорт халык йырларын алар бөтен җирдә аптырайлар. Менә айрым әйткәндә, мин яратып йырлаган җир бит инде Уралым, туган йөрәгем. Безнең халык йырына әверелде инде ул. Безнең Салават, безнең батырыбыз Салават Юлаев күзләренә Курайсыбыз мәшһүр Курайсы йырсы Ишмулла Дилмәханов эшкәртүендә иҗат иткәннәрдән бире Уралым дигән. Ул йыр менән мин кайда гына еңү яуламам. Аллага шөкер, ул йырга Ишмуллага мин зур рәхмәтлемен, шундай матур һәйбәт йыр иҗат иткән. Һәм шул йыр менән генә мин күпме халык аптырап теге тыңлай бит инде. Кайдан любой менә күп конкурсантлар бардылар, төрле безнең башкорт халык йырларын йырлай бит инде. Этнический конкурс. Шуннан аптырайлар бит инде. Һеҙ кайдан алдына шу хәттен тавышлы йырсылар, һәм һеҙҙең халык йырыгыҙ нишәп улай ул ди аптырайлар менә. Тыңлаһаң менә прям ди йөрәккә сәнсеп үтеп инә ди. Хотя без телде аңламайбыз ди. Нимә турында йырланган ди. Йырдың үзенең моңын теге нәмәһен тыңлап ди, без йыр нимә турында уже аңлап ултырабыз. Телде аңламакта ди менә. Шул аптырып эшләм. Мин шуга горурланам, безнең шундай халык йыры, безнең халык йыры бит итальян, халык итальян арияларына тең бит инде, даже арттырып та бирә. Итальян арияның менән диапазон бер булһа, берләһәктә итальян арияларында бит безнең мак башкорт халкындагы мак миллизм нәмәләр юк бит инде. Шуга күрә мин горурланам, Аллага шөкер. Бәлки мына ошо минуттан бәлки Уралымды матур итеп торып, безгә бер генә комплектын йырлап күрһәтергез. Әлбәттә, аны бер дә кыен түгел йырлайбыз. Мин һәр вакыт кайда йөрһәм дә һорагалар, мин бер дә инәлтмим дигән. Уралымда мин яратып йырлайм инде. Уралым, күгәреп яткан Уралым, нурга сумган түбәһе, күккә ашкан Уралым. Кызарып кояш калканда, хайрап каршылай коштарын,
Түн юрап құяш батқанда хайрап дата құштарым, ине мақтай ырдарым, ине данлай ырдарым, ине битминің түйегім, ине yüreğim Uralım, Uralım. Афарин, сөнки бик шундай, әлбиттә, рәхмәт зур итеп торып, мин шуның өчен һезгә зур итеп кулымды һузгым килә, сөнки ысын мәгънәһендә бында башкорт халкының бөтә булган Уралга һөюен мына телмәм бит инде без кызганыска каршы бөтә үзебезнең мөхәббәтебезне тасвирлый алмайбыз, әйтә алмайбыз, нисегрәк икән. Бында ошо моң аркаһында башкорт халкы үзенең Уралы тураһында дан тарата дип әйтәм дөрес булыр. Әлбәттә, бу ярда бөтенләй язылган бит инде, ул коштар турында, нинди Уралдың безнең данлыклы Урал турында язылган бит инде. Шуңа күрә ул Ишмулагай ярда нисегрәк язгандыр инде, мин һәр вакыт аптырайм, шуңа уга зур рәхмәтлим. Хүддәрен Салават Юлаевты безнең батыр милли. Шуңа күрә Аллага шөкер, безнең фольклорыбыз, безнең халык йырларыбыз бай. Шуңа күрә шуның менән куанып, горурланып яшәргә дип уйлыйм. Абына безгә монда һорау килгән, хәзер Биби Нур нисек йырлана дип сорагандар. Биби Нурмы? Биби Нурды ул yerdə белмәйләрдер инде, яшьтәр була бәлки. Биби Нур Фәдис агадың яры теге Биби Нур, кояшыңа сәсә нур, Биби Нур сибәр икән, бергә булырбыз микән. Биби Нур, кояшыңа сәсә нур, Биби Нур сибәр икән, бергә булырбыз микән дигән яр инде. Шундай халмак кына, шундай үзе. Халмак кына, матур гына ул элекке. Безнең әлбәттә эротерлар һәр берен мына элекке йырларда алганда ла һәр бире үзенчәлекле теге матур язылган. Шуңа күрә элекке йырларды барыбер теге. Бу мына концерттар дигәндә бер мәлдә мин исләем афишаларда шулай дип язылган, Марселио Кутуньо дип нисегрәктер әйләндереп. Буның мәгънәһе нимәлә иде? Әллә бу бер мәрәкә генә булып сыктымы? Мин беренче сольный концертында эшләдем дә 14 елда. Шуннан соң шунда псевдоним алдым, үземә эшләнем инде. Һәр бер кешеләр кыдык өчен булырга тиеш. Марчелло Кутуньо дип теге Тото Кутуньоның бер туган кустыһы дип әйттеләр. Концерт эшләнем дә, шуннан соң икенче концерт эшләнем инде. Маршал Котуевмы, әллә Марчелло Кутуньомы дип. Мин ярыштым инде, үзем уйнаным башкорт. Маршал Котуев булып обычный кеше инде. Һәм уйнаным итальянисты. Шуннан халык хайланы инде концерттан адагында ведущийлар алып барсырсыгып әйттеләр, менә шундай данлыклы безнең Буранбай улы егете Маршал Котуев булып калган өчен ничек кул сабагыз, кем шуңа риза? Кыскыралар бит инде. Шуннан соң урыс алып барасы һәм кем дә кем теләй чтоб ул данлыклы безнең Башкортстаныбызды данлап, Сителдә, Италияла йөреп, Марчелло Кутуньо псевдонимын йөреп, безнең Башкортстаныбызды даллаган өчен. Кем шундай нәмәгә риза, кул сабалар икән. Шулай. Шуннан мин яңалыктан әйтеп куям бит инде. Менә хөрмәтле тамашачылар, мин һәр вакыт кайда гына йөрәһәм дә, нинди генә илдә йөрәһәм дә, мин һәр вакыт үземнең башкорт халкыма, үземнең тамашачысыма, үземнең телемә тогры булып калам. Мин һәр вакыт кайда йөрәһәм дә, мин үземнең ход Сителгә чыгуын, ход үзебезнең кешеләр, мин һәр вакыт Марсель Котуев булып дип шунда әйтеп точка куеп тамылып куйдым. Мин шуның нәмәһе. Аңлашылды. Моңа һәргә рәхмәт әйтәләр, чөнки моңа Биби Нур йырлап ташлады. Шуның өчен рәхмәт Марсель дип язалар. Хөрмәтле дуслар, без инде туры эфирда эшләйбез. Һез үзегезнең һорауларыгызны, теләкләрегезне yetkерә аласыз. WhatsApp һандары буенча ул һезнең экраннарда, әгәр дә һез бездә карап утырагыз икән Башкортстан 24 телеканалында яисә музыка төркеменнең бәйләнеш тәсилләрендә ул хандар 819 617 17 96 41 кабатлап әйтәм. 819
617-96-41 был Хандар һеҙҙең ҡарамаҡта. Хөрмәтле дуҫтар, оялмағыҙ, яҙығыҙ үҙегеҙҙең теләктәрегеҙҙе, һорауҙарығыҙҙы Марсель Ҡотоевҡа. Тағы ла әйтеп үткем килә, әгәр ҙә һеҙ бәйләнеш тәсилтәрендә беҙҙе ҡарап ултыраһығыҙ икән, анда ла һеҙ хәбәрегеҙҙе яҙып ебәрә алаһығыҙ, беҙҙең анда чатта бар. Был чатта яҙғандарығыҙҙы беҙ мотлаҡ рәүештә тура эфирҙа уҡырбыҙ. Шундай һорау һиңә. Уҡый башланың, ауыл мәктәбен бөттөң бит инде. Ауыл мәктәбен бөткәс, килдең иң беренсе Өфөгә ибет. Өфөгә иң беренсе. Өфөгә иң беренсе килдең. Сәнғәт училищесына килдем. Әйтеп үттем бит, Ҡурайҙа ул 2 йыл уҡыдым. Нисәнсе йыл булды? 2000-нсе йыл. 2000-нсе йыл. 2000-нсе йыл, 2002 уҡыным да 2002 ҡайтып киттем Сибайға. Сибайҙа ҡайтып, ер бүлегенә инеп, ерҙа 2002-лә уҡый, 2005-тә бөттөм. 2005-тә килеп, мында уҡый башланым да. Шунан ер бүлегенә ер бүлеге тимсе филармонияға. Филармонияға Далан төркөмөнә урынлаштым. Мына Далан төркөмөндә эш башлағанда ниндәй ҡыйынлыҡтар булды? Әллә рәхәт кенә килеп урынлаштың да эшләп киттеңме? Юҡ инде, рәхәт кенә һәр бер нәмә. Әлбиттә, был ваҡытта ғаилә бар инеме? Юҡ, ғаилә юҡ ине, ул ваҡытта нисек Урыс әйткәндә халастыйым дигән. Ғаилә юҡ ине, буйҙаҡ башҡортса әйткәндә буйҙаҡ. Ки ауырлыҡтар булды, сөнки беренсе тапҡыр сәхнәгә сығаң, теге смотрларҙа, конкурсларҙа әле ҡатнаша торғайым инде. Конкурста сығып, бер тапҡыр сығып йырлау икенсерәк нәмә бит. Үҙенең ҡыйынлығы. Шунан сәхнәгә сығып, теге кешегә ҡарата нәмәңде асыу ҡыйын булды инде, өйрәнеп китеүе. Замечание һайтырғандар, нисеп сәхнәлә тик тораһың, җеп минә дәрәк кенә ҡыбырламайым, бейемәйем. Мин яратмайым, мин шундай үҙемдең шундай стиль. Мин мына әле үҙегеҙ нәмәштәгәнегеҙ, может быть, халыҡ та белә бит, мин ул хәтлегем теге шәп быстрый теге темповый йырлар тырышмайым. Мин һәр ваҡыт медленный, медляк йырлар йырлайым. Чөнки мин сәхнәлә теге былайтып теге йөрөй алмайым. Шул, әле мына яңы өйрәнеп киттеләр, караванда йөрөгәндә, теге дүрт йырсыз бит инде. Рөстәм Шаһбалов, Тимур Рамазанов, Әпәт Баймаҡ, шунан Салауат Мөхәммәтирға учалы. Мин бит инде дүртәләп йырлайбыҙ, шуна Илнур Ҡурайҙа уйнай бит инде. Сәхнәлә бөтәһе лә теге двигаться итеп, теге нәмәшләп торғанда, бейеп торғанда мин тик торалмайм бит инде. Шуға күрә яйлап уже, өйрәнә башланды. Теге йылдан-йыл яйлап өйрәнәң инде. Сәхнә бар үҙенекен өйрәтә, үҙенекен эшләй тигән һымаҡ. Башта ҡыйыныраҡ булды инде. Эшләп китеүе, халыҡҡа теге асылып китеүе, үҙеңдең эстәге нәмәңдә асылыу ҡыйыныраҡ булды. Аңлашылды, бында беҙгә шундай тәҡдим килгән. Марсель Зульфир менән Рифат һине ҡарап ултыра тигән. Сәләм биреп, ғаиләләренә йырлап ебәр әле тигән. Зульфир, Басыров, Рифат, Шарафетдинов, олар беҙ бергә эшләйбеҙ, беҙҙең коллегалар. Ярай, беҙ бергә йәшәйбеҙ, бергә ҡатышып, Аллаға шөкөр, уже нисә йыллар. Иң тәрәшеп тигән һәр ваҡыт бергә, ҡай ваҡытта ҡыйынлыҡлар килгәндә бер-бергә ярҙам итәбеҙ. Шуға күрә аларҙың ғаиләләренә именлек, балаларының именлеге һәм һүлмәҫ мөхәббәт. Үҙебеҙҙең дә ғаиләләргә, балаларыма тоже, может, бәлки лә ҡатыным да ҡарап ултыралар. Нишләп минең турала әйтмәнең тип хәҙер әйтәм. Шуға күрә ҡатыныма ла әйтәм, һөйәм, яратам, Алла бирһә, матур бергә йәшәйек. Шунан йыр һорағандар да. Хәҙер улай тип йырлай башлаҡ, белмәйем инде, ҡауыш ҡалыр микән. Юҡ, беҙ йырға әлбиттә саҡ ҡына һуңыраҡ килербеҙ. Шундай һорау, нисәнсе йылда өйләндең? Мин өйләндем 2008 йылда, 19 июнь. Мына яңыраҡ ҡына 19-ы, Аллаға шөкөр, ҡатыным менән бергә иң тәрәшеп, матур итеп балалар үҫтереп йәшәгәнгә 10 йыл тулды. Малай менән ҡыҙ үҫтерәм, малайыма 13 йәш. Уже мине ҡыуып үтеп килә, Аллаға шөкөр, ҡыҙыма 9 йәш. Ҡызаказ, малай менән ҡыҙ. Шуға 10 йыл мына йәшәй, Аллаға шөкөр. Шу 2007-дә өйләнгәнек, мына быйыл 10 йыл булды, Аллаға шөкөр. Ҡыуанам, ғорланам, Аллаһ Тәғәләгә, Хоҙайыма рәхмәтлеме шундай. Балалар биргәнгә миңә. Был балаларығыҙ
музыка менен шөгыльләнәм. Юк, минең малай курайга йөреп караныла, атай бул минеке түгел, мин спортта яратам дип, хәзер футболга йөрим. Футболга Футболга монда Динамога. Кызыкай сәнгать буенча биюгә йөри инде. Биюгә ярата, шул 752-нче Башкорт гимназиясында укыйлар, Мустай Кәрим исемендәге. Муслы кересен. Шунда биюгә йөри инде Светлана Батыршина Илдаровна. Шул без бергә аның эшләгән Светлана менән. Шул күп еллар бергә эшләп алган, ул филармония эшләгән. Хәзер менә шул бездә мәктәптә бию кружок алып бара. Аллага шөкер, кызыкай яратып йөри. Шул бәлки сәнгать буенча китер. Мин теге балаларга алдан әйттем дә, хатын-кыз әйттем, мин без көчләмәйбез. Нинди фән, нинди һөнәр телиләр мәйтем, шул һөнәр китерләр мәйтем, кешене ярамый мәйтем. Үзләре беләләр мәйтем. Ату кайыр бит теге була бит. Инде шунда барып укырга тиеш. Дип әйтәләр. Шуңа күрә мин андай неме әйтмәдем, әйтәм, балалар үзләре беләләр, сәнгать юлын хаклар, сәнгать юлын хаклар. Айлаган малай уже спортта айланып бит инде. Ул бөтен футболистларны белә ул хәзер. Ул мин аңламыйм, ул әллә кемнәрдә һөйләй ул миңа, кайталар, менә шул айтып уйнайм. Мин менә Барселона өчен неме эшләйм, болеть итәм, Месси дип. Шундай көйәрмән инде. Нык көйәрмән, ул нык. Ул тәүдә улай неме эшләмәй торган, шул футболга йөргән яратты. Ну, я беләм. Хәзер безнең бит инде чемпионат бара бит инде, бөтә дөнья чемпионаты бар. Шул чемпионатта күзәтәләр инде. Күзәтә, ул әле менә лагерьда ята, Ирәндектә, Әбиелдә. Анда ещё интернет тотмай, ул вообще азалайдыр инде, ул карый алмай. Анда теге. Ул Россия Испанияны йенгән беләм икән. Белә, пара вис, ул алдан бөтен нәмәне белә. Ну, кадык кыңгас уже. Акинфеев нисек аяк менән тупты тибеп сыгарган, гол индермәгән. Мин футболды яратып бармайм. Теге көндә әле яңарак менә Питердан кайтып килгәндә аэропортта утыра безнең Тимур Рамазанов дигән ярсы Салават менән футболды нык яраталар инде. Үләләр прямо инде. Футбол дигән всё. Улар менә берәр гостиница бар, телевизор бармы, Марсель? Анда нәмә, нинди каналдар антенна тота, нинди триколор менесе кабель неме матч ТВ тотам икән. Мен тотат нормально, переживать мен. Футбол карай башлай инде. Ну, молодцы, яраталар. Мин үзем хоккей яратам. Мин яңарак нәмәне караным бит. Хәзер безнең КХЛ бүткәйне, НХЛды карап, Овечкинның Стэнли кубогын алганына куанып, шуның өчен болеть дип ул тавышлар бетеп китте. Бер нәмәне калдырмай, без матчларын карап, шул инде мин матч бетте, йырлап торып йөргән. Юк. Теге заслуженно алды бит инде бит. Веселлар алмай йөрүп, нинди мировой уровеньдагы хоккейист бит инде. Хоккейист, лучший хоккейист мира. Алгас мен куандым. Һәрбер нәмә мин шул хоккейны яратам инде. Әле менә һәр Алла бирһә бит башлана бит инде Салават. Алла бирһә. Унда болеть башлайм инде шул. Баймакка еш кайтып йөргән. Еш кайтып булмай, шул кайракта гастроль вакытында кайтабыз инде, кайтып китәм инде. Булай елына 2 тапкыр шулай байрамнардан да монда эләгә инде. Булай безнең теге артист халкының бездә бит инде. Ненормированный рабочий день диләр. Шулай. Кешеләр нормаль кешеләр ял итәләр, без эшләйбез. Шуңа күрә гелгенә кайтып булмай, менә әле бүген безнең егетләр, кызлар сыгып киттеләр нәмәгә. Баймак районына, бүген Гаделбай дигән авылда. Алла бирә концерт була. Бул Караван төркеме. Караван төркеме. Мин иртәгә үземнең монда правительственный концерт, шуңа күрә мине монда калдырдылар. Шул әле егетләр сыгып киттеләр, безнең Баймак районында Алла бирә 4 көнлек гастрольләр. Шул мин үзем иртәгә Алла бирә юлга сам инде концерттан. Моны яшь йырчыларга нинди тәкъдимнәр булырны? Чөнки башкорт яшь эстрадаһын күзәтеп бараңдыр инде. Күзәтеп барам, ну, нимәгә охшап китмәй, нимәгә охшай? Ну, охшап китмәй дип һәрбер кешенең үзенең таланты инде. Хәзер халык та аңлапмый бит. Халыкка нимә охшаганды белмәй. Кемгәлер булай гына йыр охшай бит инде. Кайберләргә менә авылларга йөреп бит, йырларга сыгалы да халык йырлай башласа. Кей тәле бер шул нәмәндә алып тормы әле, әллә нимә. Моны минең эргәлә мәсеттә көн һайын адан тыңлайм итү. Надайл әллә нимә дип әйткән, олы кешеләр әйткәндә мин даже ишеткән бар. Шулай бармы? Шундай вакытларда тап килә, ну, кызганыска каршы кыен булып китә инде. Яңгыя истән теге, ничә бала булырга тиеш. Мин үзем теге үзем халык йырлап үскәнгә микән, шул хәтта теге халык йырын яратып йырлаган микән. Халык йырын йырлаганда шул кыскырышып, көлешеп, телефон аша булышып утыралар да, теге кай вакытта нык теге күңелгә кыен булып китә. Ну, хәзер төрлесе нәмәләр кирәк инде, потому что яшьләр дә теге үзләренчә теге яшь
яшьтәрдең дискотечный йырларлы тарап бит барыбер хәзер. Замана шул бит хәзер. Кайр вакыттагы юлдашлар тыңлайың бит инде. Көндүз дә бирәләр шул яшьтәрдә кайр яңгып китә тоже. Мәйтәм, хотя бы көндүз элекке йырларда бирегез. Элекке менә безнең мәшһүр йырларда. Кискен, пожалуйста, типта яңгып киткән бар. Шуны адактан апат уйлап куймыйм. Бар халык кайшай бит инде, ниме дип әйтәм инде. Шуңа күрә замана шулай. Монда һорау килгән. Марсель, эттәр яратаһыңмы? Яратһаң, нисә этең бар дигән. Улардан ул эттәрдән инде һөнәрләргә өйрәттең дигән. Шундай кызыклы гына һорау әлбиттә. Так, ул шуты нык мәгънәһез һорау булды әле. Мин этләр яратам дип яратам да этләрдә, ну эт тутмайм булай. Авыл этләрен яратаһың ди. Авылда безнең менә өйдә минем атаем да тора эт. Безнең авылда инде. Кияү алып килеп киткәйне. Нәмә? Теге ниметләр скрещенный теге бүре менән. Бүрегә охшап тора инде. Шул эт инде бездә шул. Анан алда сибирская лайкала булды. Атай эт нәмә тота инде эт ярата. Мин үзем теге покага урамым булмагас теге покага андай нәмә возможность. Ну, киләсәктә Алла бирһә мине ада. Фатирда әлбиттә эт тоту безнең авыл халкы өчен ниндәйдер бер нонсенс иде. Мин бәлки урыс булам тотыр идем, но урыс булмаган тотмайм дигән бу. Ну, киләсәктә менә Алла бирһә үземнең урамым булһа, Алла бирһә. Мин уже хайлап табам, инде эт үтәм. Шуңа күрә ана сер булып калган кунакка сакырам, эт алам, Алла бирә урам. Өй алһам, урамыма сакырып кунак итеп этләремне уратам. Шулай дип һәргә һорау килгән. Марсель, һиңа уңышлар дигән беренчедән. Юк, бул теләк икән. Марсель, һиңа уңышлар дигән. Үрләһе әле алда әле дигәндер. Я Аллага шөкер, рәхмәт, амин әйткән үзләрегез тормышка ашырын. Әпет тагы әйткәндә, авылда үскәндә менә Буранбай авылында бит инде бөтәһләй йырсылар бит инде. Кемдер сыккан безнең йырсылардан? Буранбайдан. Буранбайдан Гаяз Гаитбаев менә безнең. Сибайда эшләй, әлеге Сибайда эшләй филармонияла. Шуннан һоң Идил Аралбаев, Юнер Хагымбаев. Шуннан һоң тагын кемнәр әле ул йырсылардан. Үземдә әйтеп китәйем дигән. Үземнән онытып калдым. Юк, эргәләгә сыңгыздан да әйтергә. Сыңгыздан Туйсыннар бит инде. Туйсындар. Һәрберен әйтеп тормайм инде. Алар Рамил агай, Радмир агай, шуннан апайлар бит инде Фүлрә. Шуннан Фируза Париж кул сораны куала бары бит сыңгыз. Шуннан һоң так Буранбайдан язучылар сыккан бит инде. Әхмәр Үтәбай, шуннан һоң Рәис Түләков, Курайсылар бит инде. Кем әле ул хәзер әйтәм, онытып торам. Әхият Гаитбаев Гайзагайдан бер туган. Шуннан Таһир Хамитов минем агай ике туган, Әсәйдән бер туган булды. Тоже училищеда эшләп йөри бит инде. Шуннан һоң Рамил Коддусов, Ямил Үтәбаев күп инде алар. Шуннан һоң Аралбаевтар бит инде. Аралбаевтар гаиләһендә. Аралбаев менә трио Буранбайның триоһы булды бит инде. Барды әллә йырлап йөрделәр. Минем укытучылар бит инде. Хәбир Раев, Фәннур Аралбаев, Фәттах Аралбаев алар укытучылар. Хәбир агай укытты менән русский языктан укытты мине. Минем нык яраткан фән. Шуннан һоң Фәннур агай физкультураны укытты. Фәттах агай музыканы укытты. Аңлашылды. Теге многофункциональный кеше бул. Баянда ла уйнай, бейеп тә китә, курайда ла уйнай. Шуга күрә шул көммә әйткәндә Буранбай халкы нык талантлы халык. Унда бездә менә әле үзебезнең клубта бит инде Гәүһәр Кәй дигән безнең ансамбль бар. Минем анда әсәем йөри, йырлай, гармунда уйный, минем әсәй гармунда нык матур уйнарга. Яратып электән бәләкәсәктән уйнагас, хәзер дә уйный инде шунда гармунда уйный. Анда шул безнең инәйләребез йөри, матур йырлайлар килеп торып, алар моңлы итеп йырлайлар һәр вакыт халык йырында без. Шул гомумән әйткәндә бик мин горурланам, шундай мин авылдан сакканыма. Мин һинең иң беренче клибың ул
Миләүшәләр сезгә ата дигән йырды. Талкас буенда шикелле иде. 2004 елда Гәлсәрдә мин как раз Гәлсәрдә катнаштым. Гәлсәр Хандугас. Гәлсәр Хандугаста анан алда яйгән өйрәнеп булган булган, еңү булган тоже. Шуннан анда ака машина подарок иткәннәр, мен әйтәм, бигрәк бәләкәй дип. Мен әйтәм, кирәкмәй машина дип аксан алдым дигән бу. Шаярт булды инде. Шуннан шул елы Гәлсәрдә ел асыш номинациясында еңү яуланып. Шул вакытта шунан яйгән килеп, икенче елына безне клип төшерделәр инде. Миләүшәләргә Талкафта төшерделәр. Шул минең иң беренче телевизорга сыккан клип инде. Ул вакытта сез салонында икенче ине. Анда мин хәзер теге Улгая барамы? Уже сестер да агарып бетеп бара дигән. Хәзер прическаны үзгәртеп бердем, чөнки теге тегеләйтеп алган линсик теге малай һәм күрәмдә китәм. Мин шул Гәлсәрдә шул 2006 елда нәмәлә катнашкайным. Финалда мине сакырдылар, киңүсе кунак итеп сакырдылар. Шунда мен картаймәлә сейдерлаган, күргән бер ак кына костюмда, минем сәсем ошатып артка бисеп матурган итеп. Шуннан мин уже шул прическага нәмә булып киттем, мен әйтәм. Охшап киттеләр. Унан соң әле мин ул прическаны теге гомумән әйткәндә көндәлек ала бермәй торгайным. Концерт вакытында гына шулай прическа шайтам да, булай көндәлек булай йөри торган бит обычно. Хәзер уже булай көндәлек уже шайтып өйрәтеп алдым сәсте, Аллага шөкер. Аңлашылды. Кызганычка каршы безнең вакыт сагы самалы мин инде мына нинди теләкләрең бар безнең радио тыңлаучыларга һәм яшьләргә? Нимә әйтеп әйтерһегез? Радио тыңлаучыларга гомумән әйткәндә Башкортстан халкына теләйм исәнлек, һаулык, тазалык, бәхет, гаилә бәхет теләйм. Безнең Алла бирһә илебездә тынычлык булсын. Радио тыңлаучыларга радионы тыңлап торыгыз, йырчыларны тыңлап торыгыз. Чөнки хәзерге вакытта йырчыларга шундай поддержка кирәк бит инде, халык тыңлаучылар булырга тиеш. Һәм яшь йырчыларга әйткән килә, үзләренең эшләрен башлаганнар икән, ташлап калмагын, аты күпләр була, ташлап калалар, югалып калалар, шуңа күрә югалып калмагыз. Үзегезнең эшегезне башлаганыгыз икән, Алла бирһә киләсәктә матур итеп зур йырчы булырга мин теләйм, Алла бирһә. Һәм яй байрамдар менән кемнәрнең отпуска матур итеп ялтыннар, Алла бирһә. Шул тазалык, байлык, исәнлек, һаулык теләйм. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, безнең студияла булды Марсель Котоев. Киләһе сорашканга тиклем һау булыгыз дип, без һезнең менән хушлашабыз. Һау булыгыз.